Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 6 май җомгасында сезнең белән туры эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Безнең халыкның үткәннәргә карата үз фикере бар. Үткән эшкә салават дигәне шул нисбәттәндер. Ләкин мондый караш белән килешмичә, үҗәтләнеп, үткәннәребезгә ябышып ятучы, еракта калган, югалган дип саналган кыйммәтләребезне тыргызучы, көндәлек тормышыбызга алып кайтучы сирәк шәхесләребез дә бар шөкер. Бүгенге кунагыбыз шундый сирәкләрнең берсе. Геннадий Михайлович Макаров 1952 елның 21 мартында Әлмәт авылында туа. Лениногорскида музыка педагогика күллиятен тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының музыка факультетына укырга керә. Казан мәктәбендә музыка укыта, кандидатлык диссертациясын яклый, фәнни институтта эшли. Борынгы музыка кораллары белгече һәм аларда оста башкаручы, фольклорчы, педагог, Казан дәүләт консерваториясе доценты, Татарстанның Керәшеннәр иҗтимагый оешмасы идарәсе әгъзасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия композиторлар берлеге әгъзасы. Хайырлы көн, Геннадий Михайлович. Хайырлы көн. Музыкантлар күп, сез шуларның берсе, ләкин бөтен музыкантлар да безнең бабайлар заманында мирасыбыз булып калган уен коралларын уйлап табуга дип әйтсәк инде дөрес булмас, тыргызуга алынмаган берсе. Сезнең менә нәрсәдән башланды менә бу эшегез? Үткәнгә сәяхәтегез дип әйтегез. Менә сез мине музыкант дидегез. Мин әйтер идем, музыкант тикшерүче, музыкант тарихчы, музыкант этнограф. Чөнки музыкаль этнография буенча безнең белгечләребез бик күп түгел. Заманында мин музыка белән шөгыльләнә башлаганда да мин үзебезнең гаиләдә булган борынгы көйләр, җырларны бик яратып тыңлый идем. Һәм дә кызыксына башлавым да шуннан булгандыр. Күңелгә тигән димәгеме? Күңелдә булмаса булмый дигән сүз инде, уймы? Уйлау бер нәрсә, аңлау бер нәрсә. Бит аны шуннан яңартырга кирәк дигәндәй, хәтердә яңартырга кирәк. Булмаган әйберне булдырыр өчен бик күп нәрсә кирәк. Менә ничек йөрәгегез җитте димәкче булам мин бу эшкә алынырга. Күрәсең, бик зур теләк булгандыр инде. Менә минем әни сөйләде иде, аның бабасы думбра уйнаган дип. Ул миңа бик кызык булып китте, кызыксына башлагач, мин туганнардан да сораштыра башладым, олорак кешеләрдән ул думбра нинди булган икән дип, аннары инде күрше-тирә авыллардан да сораштыра башладым. Аннары инде 60-нчы елларның азагында, 70-нчы еллар башында бик көчле иде, бер яңарыш булды. Татар мәдәнияте ургып үсте ул чакта. Һәрбер Казан утлары журналының санын да көтеп ала идек, укый идек. Шулар мисалында менә шушындый ук өйрәнүчеләр, тикшерүчеләр булсам иде дип хыялландым. Шул ук 69-нчы елны мин тел әдәбият ул вакытта тарих институтына хат яздым. Менә борынгы татар әдәбиятында шундый музыка кораллары булган, аның турында өйрәнүчеләр бармы, юкмы дип. Ул вакытта әле миңа 17 яшь иде. Миңа җавап галимнәрне аптырашта калдыргансыз дип уйларга кирәкме? Җавап килде, менә Хәсән Хайри дигән әдәбият белгече, ул миңа язды, бик кирәкле эш белән шөгыльләнәсез, дәвам итегез. Алдагы көндә дә безгә шулай языгыз дип. Бу канат куйды инде сезгә, әйме? Канат куйды, иә. Геннадий Михайлович, ул бит теге урындык ясауына түгел, урындыкны да без хезмәт дәресендә барыбызда ясый алмыйдыр икән. Бик азапланадыр икәннәрдән. Урындык ясауына түгел, моны музыкаль инструментны башта күз алларга кирәк, аның формасын табырга кирәк, аны каядыр нәрсә беләндер тәңгәлләштерергә кирәк, аны көйләргә кирәктер дип уйлыйм инде. Менә бу процесслар ничек булды менә сезнең? Кыскача гына әйтеп әйткәндә. Минем әти бик оста кеше иде. Шуңа күрә менә безнең өйдә төрле пышкылар, эшкораллары бар иде. Мин башта гади генә әйберләр үзем өчен ясый идем. Аннары инде кызыксынып киткәч, думбрада ясадым. Дөрес, миңа тәнкыйть
Тиште инде әти әйтә, юк бар белән шөгыльләнмә дип. Ул сүзне сезгә аннан соң да ишетергә туры килгәндер, алаймы? Шулай да ул минем күңелгә кереп калгач, мин аны да барыбер дәвам иттем. Аннары инде халык музыкантлары да бар иде. Менә күршеләрдә безнең борынгы Нугай Курайда уйнаучы әби бар иде. Ул Нугай Курайда уйнагач, шулай ук миңа нык тәэсир итте. Шуннан урманга барганда кешеләр җиләк, гөмбәз җыя иде. Мин инде кайда курай үсә дип карап йөри идем. Табып булмасмы икән дейме, ясарга. Без бит инде уйлыйбыз, хәзерге заман күзлегеннән шәп караганда, гармонда уйнаганнардар инде безнең бабайлар, баян, соңрак инде баян килеп керде, япон тактасы дип әйтәбез. Аңа кадәр борынгы урта гасырларда, аннан борынгы заманнарда безнең бабаларыбыз нинди уен коралларында уйнаганнар? Менә булардан кала тагын. Буларны да белмибез бит, исемнәрен белмибез без. Әлбәттә. Менә ул тарих белән кызыксыну башлау минем өчен ул татар әдәбияты белән танышудан башланды дип әйтсәм ялгыш булмас. Чөнки татар әдәбияты ул татарның энциклопедиясы. Аны укый белсәң, анда әллә нәрсәләр ачып була. Менә шулай ук мин әйтик, Габделҗаббар Кандалы, Габдрахим Утузимани, Таҗетдин Ялчыгылның әсәрләрен йотлыгып, һәрбер хәрефен, һәрбер иҗеген тәмнәп укыдым. Шуннан күп мәгълүмат алдым. Менә уен кораллары турында да, уен кораллары турында. Менә быел Габделҗаббар Кандалыйның тууына 225 ел. Әлбәттә, күп заманнар узган, ул вакытта әле танбур дигән музыка кораллары да кулланылган. Аны менә минем кулымда менә ул танбур, танбурчылар да булган. Менә Шихабуддин Марҗани үзенең Мустафадил Ахбар фи ахвали Казан ва Булгар дигән әсәрендә сөйли, яза, Җәгъфар Ишан әс-Сафари дигән бер әйтик ишан, ул нәкъ Хөрәсән танбурында уйнаган. Ул миңа бик кызыклы, кирәкле мәгълүмат булды. Тикшеренә башлагач, ул танбур турында башка чыганаклар да ачылды. Һәм мин аны менә думбра шикелле танбурында ясарга җөрьәт иттем, һәм дә ул миңа калса уңайлы килеп чыкты. Сезгә кадәр монда безнең студияда шулай ук Гәрәй әфәнде булган иде. Гөсләшчеләр ансамбле оештырган, аның әйтүенчә, тамашачылар хәтерләткәндер, аңа сез ярдәм иткәнсез икән кешеләр. Димәк, сирәк һөнәр дә күчә икән, барыбер, әйме? Бу сорауны ничек дип формалаштырмакчы булам. Әлбәттә, бик зур көч таләп иткәндер, бик зур белем таләп иткән бу үткәндәге мирасыбызны яңадан кайтару, әйме? Менә шуны тормышыбызга кабат кертү өчен тагын нәрсәләр эшләргә кирәк дип саныйсыз? Аны бит системага салырга кирәктер инде. Анда уйный белүче кеше дә булырга тиештер. Аны сез генә ясап бетә алмыйсыз, аны ясауны оештыруга тиештер инде. Аны анда уйнарга өйрәнергә тиештер инде ул. Бүгенге көндә Аллага шөкер дип әйтим, фән буенча шактый тирәнтен өйрәнү булды. Менә мин үзем тел әдәбият сәнгать институтында 25 ел эшләдем. Шул дәвердә танбур, думбра, дәф, гөслә, шулык Нугай Курай, кылкубыз дигән уен коралларын тикшердем. Аның турында саллыгына мәкаләләрем бар, һәм дә аларны да ясый да башладым. Бу фән буенча. Икенчедән, аларга өйрәтү кирәк. Өйрәтү буенча шулай ук безнең матур гына адымнар бар. Ул безнең консерваториядә, мәдәният институтында, шулай ук кайбер музыка мәктәпләрендә дә бүгенге көндә думбрада уйныйлар. Шуңа күрә тәҗрибә бар, тик ул тәҗрибәне киңәйтергә кирәк, таратырга кирәк. Бүгенге көндә әйтик, шундый кискен проблема ул шушы музыка коралларын булдыру. Билгеле, аны каян булса Урта Азиядан алып кайтып була. Әмма ләки безгә кызык үзебезнеке булсын. Үзебез ясап, үзебез уйнасак, ул кадерлерәк тә була, аның тамырлы үзебезнең мирасыбыз итеп карарга мөмкинлек була. Шуңа күрә менә проблема әлегә чишелмәгән ул.
әмма ләкин ниндидер бер теләкләр, ниятләр бар дип уйлыйм. Алда көндә әле шушы мондый үзебезнең борынгы музыка коралларыбызны остаханәләр ачып эшләрбез, таратырбыз һәм дә төрле музыка мәктәпләрендә теләгән музыкантларыбыз да аларда уйный алар дип. Андый тәҗрибә бездә бар бит инде, Аллага шөкер, президентның менә бу күрсәтмәсе буенча тальян гармоннарны җитештерү җайга салдык бит инде, Аллага шөкер. Менә бу тальян димәктән, бу тальян бит әле соңгы вакытта килеп кергән һәм ынтыла язган дип әйтәбез инде, уен коралларының берсе, име? Ни өчен халык культурасында уен кораллары ынтыла ерагая? Ни сәбәпле? Ул бар булган бит инде, менә аны җырлаганнар, гасырлар үткәннән белән. Ул бүген бер көнгә түгел, 2 көнгә түгел, менә ни өчен шулай? Һәм хәзер без курка башладык, гармоныбыз, тальяныбыз бетмәсә иде, аннар баянга күчмәсә иде, бу япон тактасына калмагай дип куркабыз бит инде, әйме? Әлбәттә, тормыш шулай корылган, кием салым, эш кораллары, музыка кораллары барысы да гел яңарып тора, әйме? Гел яңарып тора, буыннан буынга күчсә дә аның сыйфатлары үзгәрә. Демәк, бүгенге көндә милли музыка коралларыбыз дигән төшенчә шуңа кайтып кала. Әгәр дә милләт уйный икән ул уен коралларында, демәк ул милли уен коралы. Әгәр дә без уйныйбыз икән фортепиано, демәк ул безнең милли уен коралларыбыз. Инде тарихи ниндидер бер катламнарда башка уен кораллары бар, алар бит инде язма ядкәрләребездә сакланган. Бу безнең уен коралымы дип сорыйлар. Әлбәттә, безнеке. Тик ул шул тарихи катламда булган һәм дә аның турында без инде китапсыз, язмасыз белеп тә булмый, чөнки күп нәрсә онытыла. Кайбер кеше бабасының, атасының исемен дә белми. Менә белми, оныту димәктән безнең халыкка гына хас бул оныту. Әллә төрки халыкларда да менә бу инструментларга мөнәсәбәт шундыйракмы? Ничек дип сез бит бу өлкәдә белгеч? Bütün халыкларга да хас әйбер бу, чөнки буннар алмашына тора. Күп кенә төрки халыклар ни өчен саклап калган бу уен коралларын? Чөнки алар юмылып яшәгән. Татар бит ул Европага тиз катышты, Европа традицияләрен тиз үзләштерде. Менә шул алдан чапты, әйме? Алдан чаба һәм команда, Аллага шөкер, тик артында караса иде. Менә бүгенге көндә Европа мисалын алыйк. Алар алда булса да, арттагы булганнарын бер дә онытмыйлар. Аларның 14-нче гасырмы, 16-нчы гасырмы, 17-нчеме, 18-нчеме гасырмы, һәрбер гасырның сыйфатларын сәнгате буенча тасвирланган һәм шул китапларда күреп була. Әйтик, менә немецләр безнең теле икән 17-нче гасырда нинди биюләр биелгән, нинди уен кораллары уйналган, барысын да беләләр, яраталар. Борынгы уен кораллары ансамбльләре бар, шул заман җырларын җырлыйлар һәм дә аларны яратып тыңлыйлар. Менә безгә дә шушы үрнәктә үзебезнең үткән тарихыбызны катлам итеп өйрәнеп, аны матур итеп язып, бүгенге көндәге яшьләребез алар белән таныша алсын иде дип, менә шундый хезмәтләр куярга кирәк әле. Фидакарларсыз барып булмаячак, Геннадий Михайлович. Менә әйттек бит әле, тальян дип әйтик. Анда да Айрат Харисов үзестене алып, Казанга күченеп килеп, хәзер инде үзенең бригадасын булдырып, алар эшне җайга салдылар. Менә бу эшне дә үзегезгә кушсалар дип әйтәм. Ул бит һәр вакытта инициатива, һәр вакытта да шик дип әйтәләр әле, руслар наказуем дип әйтәләр, әйме? Менә үзегез бу эшне җитәкли алыр идегезме? Чөнки моны теләсә кемгә биреп булмый бу эшне. Бу инструментларны теләсә кем ясый да алмый торгандыр. Миңа калса, бу эшне матур бер дәүләт планы итеп, аны концепциясын төзеп, әлбәттә аны җитәкләргә мөмкин. Чөнки бүгенге көндә кызыксынучылар бар, бу уен коралларын кирәксенәләр. Халык
та олысы да, урта буын да, безнең яшьләребез дә рәхәтләнеп тыңлыйлар, сорыйлар, менә үземнән дә ясап бирегез әле диләр, әмма ләкин инде бүгенге көндә Андый мөмкинлек. Аның мөмкин бик шикле. Чөнки аның белән шуның белән шөгыльләнә кирәк. Шулай да менә безнең бу өлкәдә матур мисаллар бар, менә үрнәкләр бар. Мин горурланып әйтер идем, безнең Татарстанда, Әлмәт шәһәрендә төрки музыка кораллары музее бар. Анда музейда гына калмасаң дигән музейның үзенең алдагы көндә бу исәпләнгән планнары бар. Ул планнар арасында нәкъ менә музыка коралларын булдыру буенча да иншалла шулай була күрсен. Теләкләре бар. Геннадий Михайлович, монда яткач уйнап та күрсәтегез инде бу уен коралында. Безнең тавышында ишетик инде. Мин менә рәхәтләнеп кулыма танбур алам, чөнки аның тавышы безгә әле тансык дип. Тансык. Бик зур рәхмәт. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Фидакарь затлар сезгә йөрүчеләр артсын, һәм без менә шундый моңарчы ишетмәгән авазларны ишетеп сөенергә насыйп булсын. Рәхмәт. Безнең борынгы мирасыбыз безгә хезмәт итсен. Амин, шулай булсын. Без адам балалары гел ашкынып, вакыттан уздырып яшәргә омтылабыз. Бу табигый. Әмма бүгенге һәр мизгелебез инде тарих һәм аны һич кенә дә онытырга ярамаганлыгын аңлап яшәсәгә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.